минәш-шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ, хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле мөселман кардәшләр. Мин Теләче районы имам мөхтәсибе Исмаил хәзрәт Фәрәхиев. Менә инде чыннан тагын безне сөендергән Рамазан аебыз башланды. Барыгызны шушы башланган Рамазан айлары белән котлыйбыз. Аллаһ Тәгалә инде шушы айларда хәерле гамәлләребезне үтәп, гаиләләребез белән, балаларыбыз белән, якыннарыбыз белән Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын ала торган ай итеп үткәрергә насыйп булса иде. Аллаһ Тәгалә барыбызны да афәтләреннән дә, авыру-сырхауларыннан да, барча хәерсезлекләреннән дә сакласа иде. Иманлы булып, гыйбадәтле булып, хәерле тормышларыбызны яшәп, җәннәтләренә дә ирешергә насыйп булса иде. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә шушы гамәлләребездә сабырлык белән дә, җиңеллек белән дә кадерләргә, шушы бер генә ай булган айны кунак итеп кабул итергә, Аллаһның кунагы итеп хөрмәтләргә һәрбарчабызга насыйп булса иде. Аллаһ Тәгаләне һәрберебезгә гамәлләребезне үтәп, шатланырга, Үзенең рәхмәтендә булырга насыйп әйләсә иде.